Әйдә җырлыйк әле. Яңа ғасыр каналында халкыбызның яраткан тапшыруы җырлыйк әле. Әйдәгез дуслар бергәле. Җырлыйк әле. Жырлыйбыз, әлбәттә инде без бүген жырлыйбыз. Алагында түгел рәхәтләнеп күңел ачабыз. Ял итәбез бүген. Бүген бит бездә бәйрәм. Бүген бездә җырлыйк әле. Әссәламу алейкум, җыр, моң сөеше, татар халкы. Бездән сезгә ялкынлы кайнар сәлам. Хөрмәтле дуслар, без сезне үзебезнең тапшыруыбыз аша мәдәният һәм сәнгать белән бәйле уку йортларында белем алучы яшьләр белән даими таныштырып барырга тырышабыз. Менә бүген дә бездә кунакта Казан музыка көллияте. Сәламлик әле аларны. Менә алар үзләре хөрмәтле дуслар, әйдәгез әле көчле алкышлар белән каршылыйбыз, сәламлибез. Беренче уенчыбыз Айгөл Галләмова. Айгөл Галләмова. Икенче уенчыбыз Илсаф Гыйльметдинов. Üçüncü oyunçumuz Seyda Muhammadjanova. Менә шундый матур oyuncularımız бүген бездә кунакта. Яшьләр, татар җыр сәнгатенең киләчәге. Бүген бездә кунакта дип әйтсәм, ялгышмаспыз. Шулай бит, хөрмәтле достар, әйдәгез әле алкышларыбызны тагын бер кат янәдән үзләренә бүләк иттек. Әлеге егетләр, кызлар бүген бездә кунакта булу инде. Бүгенге кичәнең уңышына 100% гарантия дип әйтсәк тә дөрес булыр. Һәм инде аларга җан атырга килгән якыннары, яратканнары, туганнары, сабакташлары бүген бездә кунакта. Үзегезне күрсәтеп, бер-берегезне сәламләп, шау-гөр килеп, алкышлап алыгыз. Бик зур рәхмәт сезгә тапшыруыбызны ямьләндерергә килгәнегез өчен. Җырга күчкәнче Ильяс Аухадиев исемендәге Казан музыка көллияте турында таныштырып китер өчен сүзне Татарстанның ат казанган сәнгать эшлеклесе Латипова Сирина ханымга бирәбез. Рәхим итегез. Саулармысыз? Сирина ханым. Әлбәттә, безнең көллият турында бик күп сүзләр әйтергә мөмкин. Менә безнең көллиятыбыз 115 ел уңышлы эшләп килә. Рәсәйдә иң уңышлы һәм нәтиҗәле эшләүче уку йортларының берсе дип әйтергә кирәк. Чөнки менә исегезгә төшерик әле Салих Сайдашев, Нәҗип Җиһанов, үз вакытында бик ватан сугышы елларында Рөстәм Яхин бер кадәр укып киткән. Шулай ук София Губайдуллина, Фәрит Яруллин. Ә инде җырчыларга кирсәк, Рәйсә Билялова, Зөләйха Хисмәтуллина, Фирә Гыйззәтуллина, Илһам Шакиров, Әлфия Афзалова, аларны менә санап бетергесез. Алар барысы да безнең көллияттә белем алганнар. Ә инде менә бүгенге кунакларга килсәк, безнең студентларыбыз 1990 елда ачылган халык көйләрен өйрәнүче бүлекнең студентлары. Бу бүлекне Ринат Хабибуллин җитәкли, бүлектә Клара Тимирҗанова менә уның кырыемда утыра, Клара Хайретдинова, Ания Туишева, Риба Ибрагимова, шулай ук Маргарита Любченко кебек җырчылар эшлиләр. Һәм аларның нәтиҗәләре дә әз түгел. Үзебезнең Татарстан җырчыларына килгән вакытта аларның бик күбесе татар дәүләт җыр һәм бию ансамблендә эшлиләр һәм бик күпләр эстрадада, шулай ук төрле лауреатлар булдылар, төрле конкурста, Татарстанда, Россиядә булган конкурсларда катнашып, лауреатлар булдылар. Без аларга бик шатбыз һәм инде горурланып яшибез. Бик зур рәхмәт сезгә, Сирина ханым. Бүген тапшыру минем өчен дә бик якын, чөнки әлеге көллиятне мин дә тәмамладым, хөрмәтле дуслар. Барыгыз да минем өчен бик кадерле кешеләр. Ә инде үзебезнең игътибарыбызны төп уенчыларга юнәлтеп, алар инде уенны башларга әзер дип күрәм. Җанатарлар урыннарында җан атып, барлык күңел хисләрен белдереп утыралар. Музыкантлар инде уйнарга күптән ашкынып торалар. Әйдәгез әле, хөрмәтле дуслар, үзебезчә матур итеп, рәхәтләнеп, җырлыйк әле. Җырлыйбыз, ләкин иң баштан уенның төп шартлары белән танышу кирәк. Телевизион музыкаль уен 3 төрле бәйгедән тора.
Her beygide 3 birim, birimge tügel cevap bergen oyuncu 10 bal alacak. Demek oyunның her ülüşünde 30 bal alу mümkünçülüğü bulacak. Birinchi ülüş bizning Tыңла әлі деп атала. Тапшыруыбызның авторы Нәҗип абый безгә татар халык көйләрен уйнаячак. Ә сез инде аны аңлап алып, төгәл итеп, исемен әйтеп бирергә тиеш буласыз. Татар халык факультетында укучы егетләр, кызлар өчен бу суда yüzгән балык сыман гына булачак, һичшиксез җиңел булачак. Рәхәтләнеп җырлый-җырлый җавап бирәбез. Җавап бирер алдыннан, әлбәттә, өстәлегездә торган музыка уен кораллары белән хәбәр итәбез. Кулыбызга алыйк әле, уйнап карыйк әле. Менә шушылай итеп, кыюррак итеп, килсә кыюррак. Без ишетерлек булсын, яме? Оннарысын яхшылап уйлыйсыз да төгәл исемен җырлап бирәсез, ягъни яңгыратасыз. Килештекме? Килештек. Уен кагыйдәсе аңлашылды, димәк, беренче өлешебезне башлыйбыз. Игътибар белән тыңлыйбыз. Беренче көй уен башланды. Кызлар, егетләр, Нәҗип абый сез сиңа. Сәйдә белмәсә, кем белсен инде әлеге җырны? Тыңлыйбыз, Сәйдә. Су буйлап, татар халык җыры. Әйе. Инде төгәл җавабы өчен Сәйдәгә 10 бал бирәбез. Әлбәттә, көчле алкышлар белән. Сәйдәне инде әлеге җыры белән без барлык Татарстан халкы гына түгел, барлык дөнья халкы Россиянең беренче каналыннан карадык әлеге җырын башкарганны. Синең өчен бар җаныбыз, тәнебез белән җан аттык. Һәм ул сиңа 10 гына бал түгел, күбрәк баллар китергәндер. Һичшиксез, бүген безнең уеныбыз кагыйдәсе буенча 10 гына бал. Тәбрикләүләр, нихәтлек аның өстенә. Бик рәхмәт. Sağışlanmıyız. Bugün hiç de sağışlanı bulmasın. Yol itemiz bugün şulay bit. Нәхтә шулай. Alda ikinci köy. Хиратlaşıp barasız bağay, tanıyız. Таң атқанда. İnsaf. Қанда, дұрыс бек достар, не алды? Шарқылатып гармонunu тартты да түгел жігітлерше таң атқанда деп жауап берді. Bir шексіз һәм ул әлбәттә хаклы. Аңа 10 бал берәбез.
Кырлар яңгырый бүген бездә. Алга таба барабыз, хөрмәтле дуслар. Соңгы көй игътибар белән тыңлыйбыз. Моңа белмәсәгез, икеле. Аха, азга гына соңга калып, Айгөл үзенең җавап әзерлеген белдерде, ләкин аңа кадәр иртәрәк Илсаф булды. Илсаф, әйдәле. Кышларга. Юк. Менә хәзер инде тыңлап карыйбыз Айгөлнең җавабын. Сандугач күгәрчен. Юк. Кышлар гына. Юк. Сәйдә. Уф, йөрәгем. Дөрес. Уф, йөрәгем. Куркыттыгыз. Ут кабуы ихтимал ди. Сәйдәнең нәтиҗәдә 20 балл. Дәртле җырларда яхшы бара икән. Менә шундый дәртле җырлар белән рәхәтләнеп күңел ача-ача беренче өлеш азагына да якынлашты. Һәм көтеп алынган парлак мизгел вакыты килеп җитте. Беренче уенчыбызга Айгөл Хәлләмовага. Яңа гасыр каналы һәр уенчыга үзенең җырлау осталыгы аша бөтен татар дөньясына күренү мөмкинлеге бирә һәм без аны йолдызлы мизгел, ягъни парлак мизгел дип атадык. Айгөл турында сөйләр өчен сүзне янәдән Сиринә ханыма бирәсе килә. Айгөл Галләмова ул безнең Казан кызы. Безнең көллиятыбызда 3нче курста укый. Аның укытучысы Татарстанның атказанган сәнгать эшлеклесе Эльвира Хабибуллина. Ул үз вакытында опера театрында эшләде, бик күп партиялар башкарды. Аның ялтыраклы матур тавышы безнең Татарстан радиосы язмаларында саклана. Айгөл шундый бәхетле ул укытучыда укуда, чөнки Айгөл үзенең тырышлыгы белән Эльвир Султанны шиксез шатландыра. Айгөл бик тырыш. 3нче курста укый һәм һәрбер имтиханны гел 5-легә биреп бара. Эльвир Султанны әйтте инде, мин аңа өметләр баглыйм. Ул безнең алдагы елларда көллиятне тәмамлап консерваториягә укырга керер дип өметләнәм әйтергә кушты. Бүген Айгөл Рөстәм Яхинның күзләрем тик сине эзлиләр дигән җырын башкарачак. Мустафа Нагман сүзләре. Бик зур рәхмәт сезгә, Сиринә ханым. Бик тәрәхәтләнеп тыңларбыз, тамашачыларыбыз да зарыгып көтеп тора. Әлегә без инде Айгөлнең бәхетен сыныйбыз. Игътибарыңны экранга юнәлтәле Айгөл. Җаныңа хуш килгән уен коралын сайлап безгә әйт әле. Әйдәгез скрипка. Скрипканы сайлады Айгөл. Ашигали зинһар өчен. 30 балл. Дисәң дә ярый, шунлап та. Тәбриклибез. Парлак мизгел.
Сандугачтай моңлы, яңгыравык тавышлы җырчыбыз Айгөл Хәлләмова, хөрмәтле дуслар. Киләчәктә дә әлбәттә Айгөлгә уңышлар телибез. Зәңгәр телеэкраннарда еш күргән насыйп булсын сине. Укытучыларың баглаган барлык өметне чынга ашыр ярыймы? Без көтәбез. Рәхмәт. Көчле алкышлар. Айгөл Хәлләмова. Без алкышларыбыз белән икенче өлешкә күчәбез. Һәм әлеге өлеш безнең уйла әле дип атала. Димәк, әлеге өлештә инде тыңларга түгел, яхшылап уйларга кирәк булыр. Чөнки экранга аерым бер җырдан сүз тезмә бирелә. Сез бу сүз тезмәнең кайсы җырдан икәнен аңлап алып, төгәл итеп исемен әйтеп бирергә тиеш буласыз. Җырларның сүзләрен белүегез буенча кайсыгыз алдынгырак булыр икән, хәзер тикшереп карыйбыз. Икенче өлеш башлыйбыз. Уйла әле, бу сүзләр кайсы җырда? Уйлыйбыз, карыйбыз, һәм инде тиз арада отып алабыз. Шәшәк атты дигән сүз тезмә. Инде Сәйдәбезнең җавабы да бар, тыңлыйбыз. Бу Мансур Музафаров көйне. Син кайтмадың Син дигән. кайтмадың. Нәкъ тә шулай. Менә җанатарларыбызды аңламады, ни өчен дигәндә алар әле алкышламыйлар. Афәрин дип кенә әйтәсе килә Сәйдәбезгә. Аның 30 бал. Инде җырлык әле тапшыруының иң төп максаты үтәлде. Хәзерге вакытта сирәк яңгырый торган җырлар экраннарыбызга чыкты. Бу рәхмәтләребезне без Нәҗип абыйга җиткерәбез. Әлеге тапшыруның баш мөхәррире шул вакытта җырларны сайлап тамашачыга җиткерүчегә. Нәҗип абый Бәдретдинов, бик зур рәхмәт сезгә. Алга таба барабыз, хөрмәтле уенчылар. Нинди сирәк яңгырый торган җырлар булыр икән? Сөйгән ярны дигән сүз тезмә чыкты. Җанатарлар пыш-пыш килмибез. Уенчылар үзләре уйласыннар. Алга таба ашыйгалы, әлегә җавап юк. Дуслар сөйгән ярны. Дуслар сөйгән ярны. Сирне бик көттүреп кенә ачалар. Сагынып көтүгә. Әлеге җырны сез беләсез. Сөйгән ярны сагынып. Һичшиксез беләсез. Дуслар сөйгән ярны. Әйе. Янәдән Сәйдә. Бу кышларга? Кышларга, әлбәттә кышларга. Дөрес. Эх, инсаф. Беләйдем бит. Сәйдәгә матур итеп 10 балны өстәп куябыз да нәтиҗәдә 40 бал.
Бәк моңлы, яқты жыр булды бу. Туктыйсы да келмей. Шулай. Сизгәнсездер. Сезнең белән җырлыйсы да җырлыйсы гына килеп тора малай. Рәхәт. Алга таба нинди сорау көтә икән безнең уенчыларыбызны? Карыйбыз. Орман буйлары. Кайсы җырны хәтерләтә икән әлеге сүз тезмә? Алга таба ашык. Урман буйлары, басу Сәйдә. юллары. Иртәнге Нур Сара Садыкова. Дөрес, иртәнге нур, хөрмәтле дуслар. Менә. Ай, Сәйдә, афәрин. Нәтиҗәдә 50 балл. Тәбриклибез. İkinci өлешебезне тәмамладык. Күтәренке кәефтә. Ни өчен күтәренке? Чөнки парлак мизгел вакыты инсафка килеп җитте. Илсафыбыз турында сөйләр өчен, таныштырыр өчен сүзне аның укытучысына бирәсебез килә. Хакимова Клара Тимирзяновна. Рәхим итегез. Илсаф беренче генә курс укучысы булуына карамастан, сәхнәдә 5 яшымнан бирле җырлап йөрим ди. Бик тырыш, бик сәләтле бала ул. Хәзердән үк Мөхтәргә бәлкем иртәрәктер дә. Шулай да Илсаф бик күп кырлы, сәләтле бала. Кирәксә ул баянда да уйный, чөнки музыка мәктәбенә йөргән, бию түгәрәгенә йөргән. Әмма өстенлек алган тавышы. Илсафның тавышы бик моңлы. Татар җырларында гына хас булган моңы хәзердән үк ишетелә. Әтисәнисенә рәхмәт. Бала Казан шәһәрендә генә туып үссә дә, саф татар телендә сөйләшә. Җырлаганда да җырның сүзнең мәгънәсен аңлап җырлый. Менә музыка көлиятенә килеп, Илсаф бик яхшы эшләгән. Чөнки нинди генә моңлы тавышка да уку кирәк. Илсафның да моңлы, көчле тавышын тагы да яңгыратыбрак, тагы да көчлерәк иретәсе иде. Алла бирсә. Рәхмәт. Әбез Илсафның бәхетен сынайбыз әлегә. Илсаф, экранга кара, кайсы уен коралы күңелеңә хуш килә. Безнең балалар алмашынып тора. Кичкенә чактан гармун баяннарга кызыгып үскән идем. Шуңа күрә тальянны алырмын дип уйлап торам. Гармунда да уйныйсың бит, хиш Гармун. әйтеп киттеләр. 10 бал. Бик яхшы, бик яхшы. Барлык мизгел.
Гармон яшілік yoldaşım Sen yüreğimde süyüp uyattın Mağlanırsam inem Faygalı başım Jırların bilen meni yuvattın Mağlanırsam inem Faygalı başım Jırların bilen meni yuvattın Aylı bu kişte yağmur yoram Jır terezeme kilip bağlam Minnetin bölmeden işetip duram Garmon uramga mini şakıram Minnetin bölmeden işitip duram Garmon uramga mini şakıram Unutmadım min eli ul jırны Tağın köңелде қозғалды олмың Алып келе миңа сүйген ярымны Яшілік yoldaşım гармон ey гармон Alıp келе миңа сүйген ярымны Яшілік yoldaşım гармон ey гармон Бик зур рәхмәт сиңа, Илсаф. Бары тик афәрин генә диясе килә, хөрмәтле дуслар. Җырны тиешле дәрәҗәдә матур итеп, моңлы итеп башкарды. Шулай бит, миңа бик ошады. Тамашачыларга да ошаган дип ышанып каласым килә. Афәрин. Клара ханымның әйткән сүзләрен аклады, шулай бит. Тәбриклибез. Синәр, итабыбыз өчен һәм алга таба барабыз. Без өченче өлешкә күчәбез. Әлеге өлештә безнең төп уенчылар инде видео сорауга җавап эзлиләр. Әлеге видео язмаларны әзерләгән һәр кешегә зур рәхмәтләребезне җиткерәбез. Бу язмаларда алар бернинди әзерлексез, таныш булмаган җырны җырларга тырышачаклар. Ә сез инде аны аңлап алып, төгәл итеп, исемен әйтеп бирергә тиеш буласыз. Уенда артын югалтмыйча, зиһеннәрне чуалтмыйча без өченче өлешебезне башлыйбыз. İğтибар белән карыйбыз беренче видео язма. Киледен Aha. Aygılыбыз. Моңлы гармон. Юк, алга таба Әйдәгез тыңлыйсызмы? алга таба тыңлыйк әле. Aha. Илсаф. Илсаф. Сағынғаныңны Тіл ұшында тұра Сен қайда идің? Син Дөрес кайда инде, дөрес идең? әлбәттә. Нәкъ шулай кыюрак. Афәрин. Илсафка 10 балл, хөрмәтле дуслар. Нәтиҗәдә 30 балл тәбриклибез.
Син қайда идің дейіп үзінің түгел жауабына Илсафыбыз үндәшті һәм бик тә сүйінді. Шушы жері білән. Алға таба. Айгүл, хөрмәтле дуслар, менә бит. Сандуғаш күгәршен. Сандуғаш күгәршен. Афәрин. Сандуғаш тавышлы кызыбызга әлбәттә 10 балл истибез һәм нәтиҗәдә 40 балл. Тәбриклибез. Мин әле шаккатып басып торам. Монда бер җанатар да мин дә аңлап алмасым. Әмма дә ләкин ул шын үзе белеп җавап бирде. Афәрин. Дөрес. Шушы урында инде үзебезнең рәхмәтләребезне җырлыйк әле тапшыруның музыкаль инструменталь ансамбленә дә җиткерергә кирәктер. Рәхмәт сезгә. Рәхмәтләребез сезгә. Ягез, дускайларым. 3нче видео язма соңгысы. Соңгы сорауга әзермесез? Әйдәгез әле әзерлегегезне инструментларны кулыбызга алудан. Карыйк әле, тикшерик әле. Яңгырыймы? Яңгырый. Ә без карыйбыз. Айгөл өлгерде. Кошлар кебек. Кошлар кебек, нәкъ шулай. Афәрин. Ах, Айгөл. Айгөл безгә җиңел бирелде әлеге өлеш. Тәбриклибез, кутлыйбыз. Нәтиҗәдә аның 50 балл. Жырыбыз белән 3нче өлешебезне тәмамладык. Танда сызгырулар да кирәк бүген монда. Күңелле дә булды бүген. Рәхмәт сезгә, хөрмәтле җанатарлар. Ләкин әле моның белән безнең уеныбыз тәмамланмады.
Ширатта парлак мизгел вакыты, хөрмәтле дуслар. Ул инде безнең Сәйдә безгә килеп җитте. Сәйдә турында сөйләр өчен сүзне янәдән Сирине ханыма бирәбез. Әйе, Сәйдә безнең көллияткә килеп кушылды. Сез беләсеңез, Сәйдәне инде безнең Татарстанда гына түгел, Россиядә дә күптәннән беләләр. Чөнки Сәйдә кичкенәдән үк мөнәҗәтләр җырлаган, Ак калфак ансамблендә йөргән. Аннан соң әле ул йолдызлык фестивальләрендә катнашты. Кайда гына җырламады. Аны һәр вакытта яхшы кабул итәләр иде. Сәйдә безнең һәр вакытта милли киемдә, халкыбызның борынгы озын көйләрен, бормаларын барысында җиренә җиткереп җырлый. Хәзерге вакытта Сәйдә бездә беренче курста укый. Ул әле шулай ук көнчыгыш телләре буенча университетта да белем ала беренче курста. Сәйдәнең мөмкинлекләре күп. Шуңа күрә без аңа уңышлар телибез. Әйтергә кирәк, ул бик тә белемле, бик тә профессиональ укытучы, профессор, Татарстанның халык артисты, Россиянең атказанган артисткасы Клара Хайретдинова да укый. Клара Крамында да белгәнебезчә, менә Алина Каримова басып тора, ул да аның укучысы иде. Клара Крамовага зур рәхмәт менә шундый студентлар тәрбияләгән өчен. Сәйдә тырышып укый, дәресләрен калдырмый. Ул һәр вакытта менә белем алырга омтыла торган кеше. Сәйдә, сиңа уңышлар телибез. Йолдыз булып ян. Татар халкының киләчәге әйтеп карыйбыз сиңа. Рәхмәт. Рәхмәт. Ой, Сәйдәне яраталар. Сәйдәне гомумән барыбыз да яратабыз. Аны кичкенәдән үк беләбез. Һәм Рәхмәтләребезне әтиәниләренә дә әйтәсез, хөрмәтле дуслар. әтиәниләрдә безнең бүген студияда алкышларыбызны аларга җиткерик әле. Менә кичкенә генә энекәше, әтисе һәм әнисе рәхәтләнеп, әтисе белән улы кочаклашып, чайкала, рәхәтләнеп җырлап торалар милли көйләребезне. Афәрин. Сыклангыч. Рәхмәт. Сыклангыч гаилә, барысы да сыклангыч уенчылар. Сәйдә, игътибарыңны хәзер инде экранга юнәлт. Анда син төрле музыка уенкыралары күрәсең. Хәзер инде синең бәхетеңне сынайбыз. Менә инсаф кичкенәдән баянда уйнаса, мин фортепианода уйныйм. Шуңа күрә рояльны сайлыйм. Instagram җилтәрләре аша күрәбез, беләбез. Рояльдән 20 балл. 20 балл бирде. 70 балл нәтиҗәдә, хөрмәтле дуслар. Барлык мизгел. Астында салкын ишек
Сәйдәбез bu alkışlarga hiçşiksiz layıklı. Нидегенә сүзләр әйтсәк тә аз булыр Сәйдә турында, хөрмәтле дуслар. Татарстаныбызның данын яклаучы кызыбыз Сәйдә Мөхәммәтҗанова. Aferin. Bu alkışlar sana. Oyunumuzga төп нәтиҗәләр ясап китик, хөрмәтле дуслар. Айгөл Хәлләмова 50 бал иясе. İlsaf Gılmıddinov 30 bal. Сәйдә Мөхәммәтҗанова 70 бал иясе. Һәм инде җиңүчебез дә Сәйдә Мөхәммәтҗанова. Җиңүчебезгә татар җырын югары зәвык белән башкарып, милли моңларыбызга мәхәббәт тәрбияләгән өчен дигән шушындый мактау дипломы бирәбез, бүләклибез. Рәхмәт сиңа, Сәйдә. Истәлекле Дипломнар арасына безнең җырлык әле дипломында элеп куярсың, тагын да илһамланып, безгә тагын янәдән кунакка килерсең дигән өметтә тапшырабыз. Амин, шулай булсын, рәхмәт. Безнең әле бүләкләребез моның белән генә шикләнми. Сезгә истәлеккә Дамир абый Гарифуллинның «Күңелем серләр» дигән шигырьләр җыентыгын бүләк итәбез. Ой. Җырлык әле тапшыруның спонсоры Дамир Гарифуллин. Рәхмәт сезгә, килүегез өчен рәхмәт. Яңадан яңа җырлар өйрәнеп, тагы да килергә һәммәгезгә. Шулай итеп, бүгенге тапшыруыбызны тәмамлар вакыт та килеп җитте. Бүгенге тапшырудабыз Ильяс Алхадиев исемендәге Казан музыка көллиятендә белем алучы яшьләрнең чыгышларын карадык. Әлеге уку йортында классик әсәрләребезне, халык җырларын өйрәнүгә зур өстенлек бирелүен аңладык. Барлык җыр сөйүч тамашачылар исеменнән зур рәхмәтләребезне, җады уңышларны телибез аларга. Сезгә, хөрмәтле тамашачылар, үзебезнең иҗат төркеме Алина һәм Азат Кәримовлар исеменнән истәлек саулык, күңел тынычлыгы теләп, сау булыгыз. Җырлап яшә, хөрмәтле дуслар, киләсе